Алсу күлмәк. Жанып пешеп велотренажер педали әйләндерәм. Кичә нәфесемә булышып ашаган бәлешем билемә бұғы булып ятмасын өчен тир түгәм. Күп ашарга ярату нинди нәтиҗәгә китерәчәгенә үрнәк булып, идәндә шүмәлә кадәр 2 хатын ята. Яшьләре минем чама, корсаклары әйләнеп чыккан, аркаларында дөя бүркәче кадәр май катламы. Сөйләшкәндән икесенә 6 ияк селк-мелк итеп торалар. Спорт залда сирәк күренә алар. Килсәләр дә сөйләшер өчен генә бугай. Матада ярты килолык гантельне уңга, сулга болгап яталар да арыдык дип кайтып китәләр. Бер сигел ирен, икенчесе биянасын сүгә. Кичә тагын төнлә генә кайтты. Тагын гундалайда йөргәндер, сволочь. Ни җитмидер бу ирләргә. Суыткыч тулы ашау, алма кебек хатыны бар. Юк, эстип тә йөрергә кирәк. 60 тула бит инде карт бәрегә. Хатын-кыз күрсә исе китә инде. Ах, нинди бел, нинди аяк, ах йөрмешләре дип. Аңа барганда миндә ах итәрлек идем. Нигә аңа юаннар ошамый дип ашамыйча тормам инде. Үзе тәмле пешерәсең ди. Үзе мине нигә төнгә каршы шөртәлинкә ашыйсың дип тинтерәтә. Ни ашаганлыктан бит бар инде ул имә. Тамактан калдыра инде хәсис. Аның күңеле булсын дип йөрим инде мин монда. Югыйсә көне буе вакытыда утырган килер идем бар. Әйтәсең бармы? Минем әнә ябык кеше, ширле кеше ул, кызым. Син минем дастин гәүдәле күкрәгеңне киереп урамнан бер үтсәң дә бөтен күрше күлән Сәрия бик таза, бай яшиләрдер дип кала ди. Синең ирең ә минем биямайт бугазны шәйми. Бергә торудан да яманы юк инде. 9 квадратлы кухня, нигә мин чыпка чыгарга кирәк име? И алга, и артка дигәндәк, үзләре күгәрчен нәселе булгач, ул ошып кадәрле генә карчык. Мине сүгеп хәле бетә инде. Ай, кирәге күп ашама. Син яшь бит әле шикәр шире булыр. Давлениең күтәрелер. Симезлек юлыга әйтми дип шәйни дә тора. Шул заразаны күрмәс өчен киләм инде мин монда. Ирләр сөяккә ташламыйлар ала. Әнә, мага кара инде. Ни ми, ни күтен. Ничә килсәң сәпит әйләндерә. Кешегә ошым дия катарга җиткән инде, дип хатын миңа таба ымлады. Сүзләреннән бер җиремдә селкенмәде. Юан кешеләрнең ябыклардан ничек көнләшкәнен беләм мин. Үземнең баштан узган. Гомер буе артык авырлык белән көрәшеп яшим. Симербәс өчен күп кенә тәмле әйберләрдән, хәтта бик ашыйсым килгән очракта да үземне мәхрүм итәм. Бары тик шул саклану һәм спортка булагына гәүдә авырлыгымны контрольдә тотам. Аз гына үземә ирек бирсәм, үлчәү угының ничек тиз уңга кайрасын беләм мин. Беләм дип өйрәтүчем яхшы булды. Мировой кеше иде ул. Биянамның анасы. 18дә кияүгә чыктым. Бер эшнең дә рәтен белми идем. Төпчек бала кадерле була, особый исәптә. Әни жәли, әти ярата сүз әйттерми, апалар әйтте ни юкны яклау өчен булгач, аларга мине почет юк иде. Сез зурлар, үзегез эшләгез, дип күбрәк трайк тирүдә булдым. Хуҗалыктагы авыр эшләр миңа сирәк эләкте. Ә килен булгач, синнән сорап тормыйлар икән. Кирәк, эшлә, бетте китте. Тегесен дә белмим, монысын да белмим. Иркә һәм ялкау булып үскәнмен. Иремнең әбисе оныгын яраткангадыр мине үз итте. Камыр куярга, тәмле бәлешләр, пешмаклар, аш боткалар пешерергә, җиренә җиткереп кер юарга, бәйләргә, йортны тәртиптә тотарга да Факия әби өйрәтте. Бик кызык телле, җыр, юморлы әби иде ул. Минем ни эшләгәнемне, ни күргәнемне, кая барганымны, барын да иремә сөйләгәнемне күреп, кызым, булай булсаң, үзеңә кире килер. Барысын да сөйләп бетермә иреңә. 2 ипиең булса берсен генә бир, 2 штан алсаң берсен генә күрсәт. Ләкин үзеңә күлмәк алганда иреңә носки алырга онытма, дип әйтә иде. Нигә шулай кирәгем мин еллар үткәч кенә аңладым. Ират халкы башкачарак фикер йөртә бит. Хатының акчаны юкка туздыра, сарпатсыз тота дип, борчылмасын өчен шулай кирәк булган икән. Аннан соң хатын-кызда азрак табышмакта калырга тиеш бит инде. Ирең сине 5 бармагы кебек белсә, кызың бетәш.
Бала тугаш, минем көне буе бер үк халат киеп, шәшемә резинка белән кыстырып, өйдә ятуыма әби: "Килен, бала ул сине җиңгә әйләндерергә түгел, шәшәк итәргә туды. Балага сылтап, үз-үзеңә кул селтәмә. Бүген үк бар, прическа ясатып, өйдә кия торган матур кәчтүм алып кайт. Халат әбиләр киеме ул", дип көчләп диярлек чыгарып җибәргән иде. Шуннан бирле өйдә дә юмаган чәч белән халат киеп йөргәнем юк. Идән юганда да күзгегә күз төшереп алам. Факия әбинең язмышы бик кызыклы иде. Химия заводында 14 яшеннән эшли башлаган. Авыр сугыш елларында тол калып, балаларын бер үзе аякка бастырган. Әби иртә чыккан кияүгә. Ире Габдулла аның гомерлек мәхәббәте һәм идеалы иде. Сугышта хәбәрсез югалган бабайның үлгәненә әби гомер буе ышанмады. Юк, берәрсенә йортка кереп кенә калды чукынчы. Шундый гренадирдай бөркетне ничек яратмасыннар? Алып кына калдылар аны. Ну, түлке бабагыз үлмәде, дип үзен дә, безне дә ышандырырга тырышты. Телевизордан нинди матур артист күрсә дә, Габдулла җаныма ошаган, дип көлдерә иде. Бабай бик дуамал холыклы, баһадир гәүдәле, үз сүзле кеше булган. Бик тиз кызып киткән, кыйгырак сүз әйткән бер кеше белән тотканда сугышкан. "Нәрсәсен яраттың соң шундый кешенең?" дигәч, әби: "Җене кушканга гына сугышып йөрде бит ул, җене җибәргән дә бик әйбәт иде бит ул", дип аптырашка калдырган иде. Бабайны җене йөрткәнме, шайтанмы, белмим, әмма әбидән качып, күрше авыл кызы белән шаярган. Тегесе моннан ир бала тапкан, ә үзе кызга өйләнергә теләмәгән. Фокия әби исә үз горурлыгына аркылы басып булса да Габдулласын гафу иткән. Яратуы шул кадәр булгандыр, күрәсең. Алай гына да түгел, уйнаштан туган баласын туганнарына ташлап, Урал ягына торып чыгарга китеп барган көндәшен кичерергә дә йөрәге җиткән. Сүзләре һаман истә әле. Төн йокламыйча уйладым да, иртән Габдуллага сәбәбен әйтмичә генә ат җиктердем. Теге авылга барып, көндәш баласын алып кайттык. Үземнең улым да кечкенә иде әле, икесен бергә багармын дидем. Ни ышпана Габдулла да минем бу гамәлемә исе китеп: "Ну, Факия, түлке кеше син", диде. Куа ала идем иремне, каргый ала идем көндәшне дә, баласын да. Алай итмәдем. Гаиләм кадерлерәк булды. Гаиләдә тавышланып, кая булса чыгып качасым килә башласа, мин әбинең әйткәннәрен исемә төшерәм. "Җимереп атуы җиңел, балам. Төзеп кара син аны, җимерекне торгызып кара", дия иде ул. Баладан соң 90 килолы булып юанайгач, мин көзгегә карый алмый, ярашлы кием таба алмый интектем. Ябык кешеләргә карап уфтана, үземне күрә алмый идем. Юктан да ирем белән талашып, үз ачуымны аннан алып, җиңгә әйләнә башлагач, әби миңа: "Син, килен, һөҗүмгә базарына чыгып, 48нче үлчәм иң матур, үзеңә бик ошаган күлмәк алып керәлием", дип акча биреп, мине базарга җибәрде. Нигә икәнен белмәсәм дә, бардым, алдым, ачык түшле, кыска итәкле, билле алсу күлмәк иде ул. Әби шул күлмәкне өйдә күренә торган җиргә элеп куярга кушты. "Баланы күкрәктән аердың, хәзер сөтем юк дип күп ашау кирәк түгел. Кичен атасы карасын, бар биюгә языл. Гәүдәң шушы күлмәккә сыешлы булганчы тырыш", диде. Бию дигәне хәзерге аэробика, шейпинг инде. Беренче килүемдә төз, ыспай гәүдәле хатын-кызларны килешле итеп
сикерүләренә карап, «Юк, миннән булмас, мин болай булдыра алмам, хәзер кайтам да, ашыйм да, ятам» дип уйлаган идем. Шул чак дивардагы зур көзгедә үземнең килбәтсез гәүдәмне күрдем. Күзләремә яшь тыгылды. Шушы минме? Мин гомергә шундый булачакмынмы? Эчем, арт саным ишелеп төшкән. Нәфислекнең эзе дә калмаган. Ямьсез. Юк. Ничек итсәм итәм, кеше төсенә керәм, дип үземә ант иттем. Һәм шул көннән башлап тормышымны, яшәү рәвешемне үзгәрттем. Азрак ашау, күбрәк хәрәкәт. Бу минем девизыма әйләнде. 1 елга якын үземне нормага кертү өчен тырыштым. Пешергән пәрәмәчләремне ирем белән улым ничек тәмләп сыптыртканны күреп авызымнан суларга елый суларым килә иде. Түздем. Әби алдырткан алсу күлмәк андый чакларда гел ярдәмгә килде. Икенче көздә мин ул күлмәккә сыярлык булган идем инде. Кунаклар җыелганда, я урамда берәрсе миңа карап әбигә «Киленегез бигрәк яккан» дисә, әби «Ябык түгел ул, женыстыбенный» дип авызлар каплап куя иде. Ул чаклардан бирле инде күпме гомер узды. Алсу күлмәкне әби истәлеге итеп һаман саклыйм мин. Аз гына тозара башласам, шкафтан алып, аны стенага элеп куям. Шул чакта әллә кайдан фәрештәләр яныннан мине күреп, Факия әби дә елмаядыр кебек тоела.